Xayrli kech do'stlar. Esenmisiz? Biz bugun Liliya Xayrullina bilan Gumda prank tushirga bo'ldik. Ау. Мен менки bittadan suv olgan edim, ayman. Oshib olmayman, oshib beraylik, пожалуйста. Пожалуйста. Мин әлеге синең урыныңа ведущий булып торам, яме? Хәерле кич дуслар, исәнмесез барыгыз да. Бүген без сезнең белән бик кызыклы тапшыру күрсәтәбез. Пранк төшердек. Ачып буламы? Юк, ачып булмый. Менә беләсеңме, Раил, сиңа шундый сер ачасым килә? Син моны ябыштырган. Әлбәттә, мин бу бутылканы өйдә үк ябыштырып килдем. Һәм инде сиңа туры киләчәк, төрле кешеләр янына килеп, "Гафу итегез, бу бутылканы ачып бирә алмассыз микән?" дип сорарга. Бәлки Лилия син моны үзең эшләрсең? Бәлки. Егетләр янына килеп, бу бутылканы ачып бирә алмассыз микән дип сорап карарсың, яме? Менә шундый пранк бүген безнең. Ага, егетләр. Әзерләнегез. Без киттек. Можно вас попросить, пожалуйста, бутылку открыть немного в магазине? Я купила в магазине. Извините, а можно попросить, пожалуйста, не могу бутылку открыть? В 4 ничего не делаю. Надо попробовать. Решил, я позорился, да? Там, наверное, качманов целая куча. Спасибо большое. Извините, можно, пожалуйста, попросить? Не могу бутылку открыть. Я что-то сразу Не могу, вот сколько пытаюсь. В магазине только купила. Надо сколько сказать? Вот мне интересно, Как я должна его открыть, интересно? что это розыгрыш, что ли? В натуре? Спасибо. Серьезно? Да, Рама, сейчас не открывается никак? Хорошенько заклеить. Я попробую еще раз. Многие уже пытались. У меня и платочка нет, чтобы хотя бы платочком сделать. Вот салфетка только есть бумажная. Может, подойдет? На руках есть кошмар. Да вот купила в магазине. Сейчас думаю, идти менять, что ли, обратно. Не варю. Может, платочек? А у вас есть, да? Клип садили? А? Детского камера на клип садили? Если бы.
просто идти менять бутылку. Be my baby, we can make it shine. We can take the river just a minute at a time. More than a woman, more than a woman to me. More than a woman, more than a woman to me. Можете там открыть. Спасибо большое. Можете помахать? Вот так. Это татарский музыкальный канал. Ты- Ну, Лилия, Әйе. ничек, ачтылармы бутылкаңны? Беләсеңме, мин бутылканы шул хәтле профессиональ итеп ябыштырдым. Хәтта бер егет тә аны ача алмады. Егетләрне газаплап йөрдең инде шулай итеп гүм буенча име? Хәтта Раил да аны ача алмады. Кулларга мазуллар чыгып бетте, дуслар. Менә шушы пранк белән без бүген тәмамлыйбыз һәм инде шушы пранк белән Без сезне Булат Лилия. җиңәчәкбез. Әйе. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Менә сезнең үз тормышыгызда ничә тапкыр җайсыз хәлгә калганыгыз бар. Мәсәлән, сез урамнан барасыз, сезнең каршыгызга шундый матур кыз килә. Ул сезгә сәлам дип әйтә, тик ләкин сезгә булып чыкмый. Менә бүген минем белән кунакта инде шундый матур кызларның берсе Лилия Гимаддинова. Хәерле кич барызга да. Без бүген Паркхаус сәүдә үзәгендә пранк шоу төшерәбез һәм инде нин килеп чыкканын сез үзегез дә күрерсез. Киттекме? Киттек әйдә. Киттек әйдә. Менә дуслар, инде безнең пранк ахырына якынлашты. Инде Лилиядан сорыйсы килә. Лилия, синең мондый җайсыз ситуациядә җегетләрне калдырганың бар идеме? Юк, чыннан әйткәндә, бу беренче тапкыр миңа бик ошады. Егетләрнең реакцияларын күрергә, алар төрлесе булды. Кайберләре аптырап та калды, кайберләре әйләнеп, аңламыйча монда нәрсә происходит икәнен аңламыйча карап тордылар. Мин инде һәрберсенә "Привет, красавчик" дияргә тиеш идем. Һәм инде аларның реакциясын карарга. Раил, бу атнада инде бу пранк белән без сине җиңәрбез дип уйлыйбыз. Чөнки Лилия красавица. Ә мин инде по жизни красавчик.